Исемесіз бүгін шершембі 15 май вақиғаларға бай күнге юмлақны алдағы ярты сағатта Татарстан хабарларында йосарбыз. Студияда Фәнис Камал бүгін біздің программада. Бүгін Қазанда Раша Халал Экспо күргәзмәсе ашылды. Халал оешмаларыннан, халал фирмаларыннан, халал җитештерген фабрикалардан 20% Татарстанда урнаша. Халал стандартлар буенча ясалган иң үзенчәлекле эшләнмәләрне Рүзәл Шарипов күреп тә, киеп тә карады. Яңа элемтәләр, хезмәттәшлек һәм килешүләр. Бүген, например, без сөйләштек Индонезия белән. Тигез хукуклы дәүләтләр дөньясында ислам илләре нинди рольне үти? Казан форум халыкара икътисади форумында әлеге сорауга җавапны Рания Абдрахманова эзләде. Матурлык, сәламәтлек, сәясәт, төрле өлкәләргә хатын-кызлар карашы. Кайсы илдә генә яшәсәк тә, нинди телдә сөйләшсәк тә, безнең проблемаларыбыз, безнең уртак темаларыбыз бик күп. Гүзәл затларның җәмгыятьтә тоткан роле хакында Инзилә Хөсәйнова. Атнаның төп вакыйгасы Татарстанда Россия Ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форум бара. Якшәмбегә кадәр аның шаукымында яшәячәкбез. Казан урамнары форум мөхитенә туры китереп бизәлгән, урамнарда махсус яшел логотиплар төшкән автобусларны очратырга була. Бу көннәрдә безгә 80 илдән 18 меңнән артык делегат килде. Форум 2нче елын федераль статуста үткәрелә. Быелгысы юбилей елы да әле 15нче тапкыр уза. Беренче тапкыр Татарстанда 2009 елда оештырылган. Ул вакытта 18 илдән 250 кеше килгән була. 2016 елда уларның саны берничә тапкыр арта. Узган ел 16 меңнән артык делегатны кабул иттек. Быелгысы катнашучылар саны буенча рекорд куяр мөгаен. Форумның максаты Россия белән ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләрнең сәүдә-икътисади, фәнни-техник, социаль һәм мәдәни элемтәләрен ныгыту, илдә ислам финанс системасы институтларын үстерүгә ярдәм итү. Халал базар үсешенә зур игътибар бирелә. Форумның иң мөһим вакыйгасы Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышы иртәгә узачакны Рөстәм Миннеханов җитәкли. Бүген көне буе Казан экспода хәбәрчебез Рания Абдрахманова эшләде. Төп вакыйгалар аның репортажында. Әфганстан, Үзбәкстан, Кыргызстан, Азербайҗан, Африка илләре. Казан форум халыкара икътисади форумы дөньяның 80 дәүләтеннән 20 мең кунакны көтә. Инде бүген форумның беренче көнендә үк биредә күп санлы илләрнең сәясәтчеләрен һәм эшмәкәрләрен күрергә мөмкин. Бу әле башы гына. Форумның югары дәрәҗәсен һәм никадәр кылычлы булуын мондагы очрашулар саны дәлиллим. Татарстан рәисе ачылыш тантанасыннан соң көн дәвамында бер-бер артлы сөйләшүләр уздыра. Менә Катарның хәйрия һәм ислам эшләре министры Гани Әл-Ганим һәм сәүдә һәм сәнәгать министры урынбасары Мөхәммәд Хәсән Әл-Мәлики белән аралашалар. Катар якын көнчыгышта Россиянең ышанычлы хезмәттәше. Татарстан әлеге элемтәләрне ныгытуга үз өлешен кертергә омтыла, ди республика рәисе. Катар важнейший, надежный партнер России в регионе Ближнего. Сәүдә сәнәгать палаталары халыкара икътисади хезмәттәшлекне җәелдерүдә шулай ук мөһим роль уйный. Бу хакта Рөстәм Миннеханов чит илләрдәге сәүдә сәнәгать палата җитәкчеләре һәм Россия палатасы президенты Сергей Катырин белән очрашуда әйтте. Форум ислам дөньясына Россиянең икътисади һәм инвестиция мөмкинлеген тәкъдим итү урыны булып тора, ди Татарстан рәисе. Торгово-промышленные палаты – важная структура, которая объединяет бизнес и представляет ее интересы. В сложные периоды они усиливают свою востребованность, успешно налаживают торгово-экономические и инвестиционные связи между предприятиями. Россия ислам дөньясы икътисади форумы фикер алышу өчен әһәмиятле мәйдан ди кунаклар. Утырышлар һәм әңгәмәләр форум дәвамында дистәләгән залларда бара. Ислам финанслары, эшмәкәрлек, мәгълүмати элемтәләр. Менә бу залда мисал өчен ислам хезмәттәшлеге оешмасының дөньядагы роле турында сөйләшәләр. Во-первых, ОАСИ объединяет страны с общими культурными ценностями. Бүген ислам хезмәттәшлеге оешмасы мөселман илләрендә генә түгел, бөтен дөньяда мөһим рольне уйный башлый. Беренчедән, ул уртак мәдәни кыйммәтләргә ия дәүләтләрне туплый, алар өчен үсәргә шартлар булдыра. Икенчедән, оешманың җыеннары әлеге дәүләтләрнең карашын һәм фикерен җиткерү мәйданына әйләнә. Өченчедән, алар арасында икътисади хезмәттәшлекне арттыру өчен нигез булып тора. Единым фронтом по важным международным вопросам, что увеличивает их политический вес. Нужно учитывать интерес
интересы всех полюсов. Бүген дөньяда барлык илләр өчен тигез хокуклар булдыру мөһим. Бер генә көчле үзәк булырга тиеш түгел. Африканың мөселман илләре дә зур роль уйнарга мөмкин. Иң беренче менә безнең һәр килгән кунаклар, тәҗрибәле кешеләр, алар барысы да үз планнары белән килгәннәр. Аларның бу инде безнең форум шундый эш урынына әйләнгән. Форумдагы яңалыкларны сәгать сайын журналистларга җиткереп баралар. Моның өчен махсус медиа үзәк булдырылган. Һәр конференция турыдан-туры эфирда оештырыла. Казан форум барышын 700-дән артык матбугат вәкиле яктырта. Аларның күпчелеге безгә Белоруссиядән һәм Африка илләреннән килгән. Һәр журналист өчен эш урыны әзерләнгән. Интернет тәүлек буе эшли. Журналистларга ДНР җитәкчесе Денис Пушилин төрле өлкәләр белән хезмәттәшлек юллары турында сөйләде. Что планируется развивать на территории Донецкой Народной Республики? Донецк Халык Республикасы территориясендә яңа сәнәгать мәйданнары барлыкка килә. Җитештерүчәнлек арттырыла, кайдадыр яңа завод-предприятиеләр ачыла. Шулай ук монда ТНВның күчмә студиясе эшли. Иртәгәдән хезмәттәшләребез форум делегатлары белән интервьюлар яздырачак. Менә Кыргызстан делегациясе кайберләре Казанга беренче тапкыр килгән. Рухыбыз белән охшаш булгач, монда туган илгә кайткан кебек булдык диләр. Алар форумда үзләрендә җитештерелә торган товарларны тәкъдим итә. Без өйдә өзүз сезебез. Аябай жакты бизге Татарстан, Казан, өзүстү чын эле үйдөгүдөй сезебиз. Гүзәл затлар җыйыны форумның аерым бер юнәлеше. Бүген хатын-кыз гаилә учагын саклаучы булудан тыш, әле бизнес алып баручы да, дәүләт эшләрендә актив катнашучы. Һәм бу гадәти күренеш ди Рөстәм Миңнеханов. Мы должны общаться, мы должны обмениваться информацией, мы должны налаживать контакты. Мы должны перенимать опыт друг друга, поддерживать друг друга. Thank you very much for this opportunity. We are really coming to say and announce we are ready. Гарәп илләренең эшмәкәр хатын-кызлары исеменнән чыгыш ясаган вәкил Хода Галал Ясса хезмәттәшлеккә әзер булуын белдерде. Татарстанның эшлекле хатын-кызлары белән уртак проектлар ясарга кирәк ди ул. Кибер куркынычсызлыкка багышланган утырышта IT белгечләр ил җитәкчеләрен кибер җинаятьчелеккә каршы бергәләп көрәшергә чакыра. Җитди очрашулардан соң кунаклар экскурсиягә чыгачак. Беренче тәэсирләре белән уртаклашырга өлгерделәр инде. Біз бұл форумда бірінші мәртәбә күрсәтәбез безнең проектларны, безнең компанияны име. Бүген инде без күрештек ике чит ил делегациялар белән. Понравилось, очень красиво, очень вообще люди очень добрые. Миңа монда бик ошады. Урамда салкын билгеле, әмма форумның мөхите җылы. Кешеләр ачык, ярдәмчел. Казанга соңгы килүем булмас дип ышанам. People to come to make participation. Әлеге форумда катнашучылар милли үзенчәлеген күрсәтеп, үзенең бизнес идеяларын, проектларын тәкъдим итә алар. Бу дустана гына түгел, эшлекле мөнәсәбәтләрне ныгыту мәйданы. Ислам илләренең яшь аш-су осталары бу ел Казан форумда беренче тапкыр узачак. Юныс Әхмәтҗанов исемендәге халыкара турнирда катнашачак. Fusion inside the dish, inside the appetizer. Без Тунистан кускус алып килдек. Аны кушып, сезнең ризыклардан яңа ризык әзерләргә исәп. Бәлки Татарстан осталары белән бергә яңа әйбер уйлап табарбыз. Быелгы форумның төп темасы ышаныч һәм хезмәттәшлек. Бу хакта тагын 3 көн дәвамында сөйләшәчәкләр. Пленар утырыш 19 майга билгеләнгән. Анда Россия һәм Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең финанс һәм логистика инфраструктурасы турында сүз булачак. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Татарстан рәисе Казан форумда чит илләрнең 30 дипломаты белән очраштыруларга Россия һәм ил төбәкләре белән хезмәттәшлекне үстергә ярдәм итүләре өчен рәхмәтен җиткерде. 2014 елдан гамәлдә булган Россия Ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме аша уртак проектлар тормышка ашырыла. Безнең илдә 20 миллионнан артык мөселман яши. Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләре белән Татарстан арасында товар әйләнеше узган ел 87%-ка артып 5 миллиард 700 миллион долларга җиткән. Мисыр, Малайзия, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Тунис, Төркия белән сәүдә мөнәсәбәтләре ныгый. Азия, Африка илләре белән хезмәттәшлек җәйлә. Татарстан аларга йөк автомобильләре, вертолетлар, кораблар, нефть химиясе продуктлары, ашлама, авыл хуҗалыгы товарларын тәкъдим итә. Я хотел бы еще раз поблагодарить за ваш визит, заверить, что Республика Татарстан открыта для сотрудничества, для реализации совместных проектов как на Российской Федерации, на площадке Татарстана, так и мы с большим желанием готовы работать на территории ваших стран.
Еще раз благодарю за внимание. We were invited. Biz Qozon forumga 3 yil rәттән чакырылган идек. Быел бу мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска булдык. Россия һәм Татарстан белән икътисад, бизнес һәм башка юнәлешләр буенча хезмәттәшлек итәргә телибез. Сезнең ил белән төрле өлкәләрдә меморандум төзеп, эшчәнлек алып бара алабыз. Бүген Татарстанга Түркменстанның халык һәм мәслихәте рәисе Курбангулы Бердимөхәмәтов килде, аны Казан аэропортында Рөстәм Миннеханов шәхсән каршылады. Бик җылы итеп күрештеләр. Түркмен халкы лидеры Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышында катнашу өчен килгән. Аэропорттан алар Казан Кремлена юл тота. Монда Рөстәм Миннеханов Курбангулы Бердимөхәмәтов белән илләр арасындагы икътисади мәдәни мөнәсәбәтләр турында сөйләштеләр. Рөстәм Миннеханов Түркменстан халык мәслихәте рәисенә бу сәфәре һәм Татарстан белән хезмәттәшлеккә зур игътибар бирүе, ике арадагы эшлекле мөнәсәбәтләрнең ныгуына өлеш кертүе өчен рәхмәт белдерде. Узган ел ике арада товар әйләнеше 13%-ка артып $52 миллион җитә. Әле нефть чыгару, энергетика, машина, судно төзелеше, химия продукциясе өлкәсендә сәүдә итү мөмкинлеге барлыгын искәрттеләр. Курбангулы Бердимөхәмәтов үз чиратында Рөстәм Миннехановка Төрекмән делегациясен җылы каршы алуы өчен рәхмәт әйтә һәм Казан форумының уңышлы үтүен тели. Сез безнең зур кунакларыбыз һәм иң төп безнең көтеп алган кунагыбыз сез. Икенчедән, уку Менә бездән иң зур студентлар, иң күп студент Түркменстандан укый. Бу безне якынайта һәм безгә зур киләчәк турында мөмкинлек бирә. Минем теләгем Түркменстан гөрләп торсын. Россия Түркменстанның арасы бик тыгыз. Монда Татарстан үзенең зур өлешен кертә. Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме ул ислам илләре белән хезмәттәшлек итүнең иң мөһим алымы. Мин сезгә Түркменстан президентыннан иң җылы сәламнәрен алып килдем. Казан форум уңышлы узсын. Форумна иртәнге 8-дә үк зур тантанадан башладылар. Раша Халал Экспо күргәзмәсе ачылды. Анда дөньяның 11 иленнән, Россиянең 17 төбәгеннән хәләл продукция җитештерүче эшмәкәрләр катнаша. Түркменстаннан донлыклы келәмнәрен, Малайзиядан тәмтумнар һәм Coca-Cola'га алмаш алып килгәннәр. Үзбәкстан белән Сенегал тегүчеләре милли киемнәрен заманча модага яраклаштырып тәкъдим итә. Бүген хәбәрчебез Рүзәл Шәрипов милли ризыкларны тәмләп, киемнәрне киеп карады. Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә иртәдән үк Коръән сүрәләре яңгырый. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Раша Халал Экспо ярминкәсе ачылышына шулай хәйр фатиха бирде. Ул быел Татарстанда 7нче тапкыр оештырыла. 30 мең квадрат метр дөньяның 11 иле, Россиянең 17 төбәге. Барысы да үзләрендә хәләл индустрияны ничек җәелдерүе турында иң алдынгы проектлары аша сөйли. 2023 елда Россия беренчеләрдән булып дәүләт дәрәҗәсендә үзенең хәләл стандартларын булдыра. Ноябрьдә аларны күпчелек илләрдә кабул итәләр. Шул рәвешле Сәгуд Гарәбстаны, Оман, Катарга товар илтү җиңеләя. Тармакның казанышлары хакында бүген Алексей Песошин сөйләде. Исламский мир всегда был и остается для России Россия өчен ислам илләре төп икътисади партнерларның берсе. Елдан-ел безнең арада багланышлар ныгый. Узган 3 елда товар әйләнеше 156 миллиард долларга җиткән. Күрсәткеч 37%-ка арткан дигән сүз. Россиядә хәләл оешмаларыннан, хәләл фирмаларыннан, хәләл җитештергән фабрикалардан 20% Татарстанда урнаша. Аллаһ шөкер. Потребитель булса, тәкъдим дә булачак. Шуңа күрә тәкъдим булгач, потребитель булгач, Аллаһ шөкер без үсәбез, бу юнәлештә үсәбез. Бүген хәләл күпләрнең тормыш рәвешенә әверелеп бара ди форум кунаклары. Безнең әлеге форумда катнашуыбыз төрле тармакларда хезмәттәшлекне җәелдерергә теләвебезне раслый. Сәнәгать, авыл хуҗалыгы, сәнгать дисеңме, безне халыкларның уртак киләчәге өчен эшләвебез берләштерә. Узган ел Россия белән товар әйләнеше 11 миллиард доллардан артып китте. Сез безгә 6 миллиард, без сезгә 4 миллиард долларлык продукция сатканбыз. Казан форум бу эшлекле багланышларны ныгытыр дип ышанам. Хәләл индустрия үсеше инде күптәннән ислам илләре арасында гына күзәтелми. Дөнья күләм базарда бүген хәләл продукция 2 триллион долларны тәшкил итә. Бу сәүдә мәйданында Россиянең төп урын алып торуына шигем юк. Алтын төсләре белән ерактан ук игътибарны Түркменстан стендлары җәлеп итеп торам. Алар узган
узган ел күркә белән тәвә кышы итен җитештерә башлаганнар. Хәзер товарын Мәскәү, Санкт-Петербург, Әстерхан, Краснодарга алып барып саталар. Әмма төп горурлыклары булып Төркмәнстан келәмнәре кала. Специальная технология производства этих красок. Без келәмнәр өчен буяуларны натураль продуктлардан гына ясыйбыз. Өрек, гранат, чикләвек агачы кайрысы кулланыла. Ефәк йонны да катнашмаларсыз эшкәртәбез. Әлеге форумда яңа хезмәттәшләр табып, чит илләр белән багланышларны ныгытырга җыйнабыз. Растения, которые произрастают на территории Туркменистана. Сенегал делегатлары Казанга менә шундый төрле милли киемнәр алып килгән. Алар арасыннан мин дә үземә яраклысын сайлап алдым. Мисал өчен менә бу костюмны өйләнмәгән яшь егетләр киеп йөри икән. Күрүебезчә, ул төрле төсләрдән, төрле тукмалардан тигеп ясалган. Һәм инде бу Сенегалда яшь кызларны җәлеп итү өчен шулай ясала икән. Һәм инде иң мөһиме, барлык тукмаларда натураль, димәк, барысы да хәләл стандартларга туры килә. Күргәзмәдә төп игътибар хәләл ризыкларга бирелгән. Санкцияләр без яраткан күп кенә брендларга юл япты. Мәсәлән, газлы эчемлекләр. Малайзиядә аңа алмаш тапканнар. Яңа төрлесе файдалырак та хәләл стандартларга да туры килә. New product that we come from Malaysia. Санкциялар башлангач, безгә күп кенә илләрдән товарлар керттерелмәй. Мин кечкенә чакта колага туз сибеп эчә идем. Монда да шундый ук технология. Без бу эчемлекне тәкъдим итеп, хәләл стандарт билгесе алдык. Boycotting Coca-Cola in Malaysia. Ике катлы Татарстан стендлары да күз явын алырлык, ул кунакларны тере чәчәкләрдән җыелган Кыл Шәриф сурәте белән җәлеп итә. Шунда ук республиканың ислам банкингы буенча бай тәҗрибәсе тәкъдим ителгән. Сентябрь аеннан Татарстан Россиянең 3 төбәге Чечня, Дагыстан, Башкортстан белән пилот проектта катнаша. Ярты ел нәтиҗәләре буенча без беренче урында. Законопроектны башлап җибәргәннән бирле безнең инвесторларның саны 68%-ка күбәйде. Финансирование буенча безнең портфель 47%-ка үсте. Шәриат буенча ислам финанслары алар бик тә кирәк һәм хәзергесе вакытта алар бик тә спрос белән пользоваться итәләр. Хәзер дөньяда 2 миллиардка якын мөселман яши, димәк, хәләл индустриягә ихтыяҗ бар дигән сүз. Күргәзмә шуңа инанырга мөмкинлек бирә. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Премьер Алексей Песошин Дагыстан хөкүмәте рәисе Абделмуслимов белән очрашты. Төбәкләр арасында мөнәсәбәтләр 2018 елгы килешүгә нигезләнеп алып барыла. Мәгариф, туризм, сәламәтлек саклау, архив өлкәсендә элемтәләр урнаштырылган. Фәнни кадрларның белемен арттыру өчен эшлиләр. Сезнең төбәк ел сайын Казан форумда актив катнаша, диде Алексей Песошин. Ул шулай ук авыл хуҗалыгы өлкәсендә хезмәттәшлекне арттыру яклы. Казандагы агросәнәгать паркында Дагыстан продукциясын сату өчен урын биргән әзерләр. Очрашуда машиналар җитештерү һәм төзелеш өлкәсендә хезмәттәшлекне җәелдерү турында да сүз булды. Бүген Казанда сәүдә сәнәгать палаталарына халыкара форумы эшли башлады. Быел онда 300дән артык делегат катнаша, башкалага 17 чит илдән һәм Россиянең 40 төбәгеннән сәүдә сәнәгать палаталары җитәкчеләре килде. Форумда иң яхшы тәҗрибәләр белән уртаклашып, бизнесны үстерү юлларын барлыйлар. Татарстан илдә инвестиция җәлеп итү рейтингында 2нче урында тора. Экспортка чыгу мөмкинлеге бик зур. Калдыкларны эшкәртү, экология, гаилә бизнесы һәм инвестицияләр турында да фикер алыштылар. Казан форумда Россиянең генераль прокуратура вәкилләре икътисади иминлек хакында фикер алышты. Анда 8 илдән килгән белгечләр чыгыш ясый. Утырышта Рөстәм Миннеханов катнаша. Анда әйтүләренчә, Россия белән ислам илләре арасында хезмәттәшлек арта. Мондый шартларда икътисадның тутырыклы үсешен, аның иминлеген тәэмин итәргә кирәк. Гомумән эшмәкәрләргә карата хакимият ягыннан басымны киметү шарты бу исә инвестицияләр җәлеп итүгә уңай йогынты ясаячак, ди белгечләр. Рөстәм Миннеханов республикадагы тәҗрибә белән уртаклашты. Рәис әйтүенчә, документлар әйләнешен цифрлы технологияләр тизләтә. Икенче елын рәттән Казан форумда хатын-кызларга багышланган темалар күтәрелә. Гаилә, эшмәкәрлек, җитәкче булу. Хәзер Россиядә җитәкчеләрнең 40% хатын-кызлар икән. Ничек нәзакәтле булырга, шул ук вакытта җитдилекне дә югалтмаска, форумга гүзәл затлар карашы белән Инзилә Хусаинова барып танышты. Бар җирдә чәчәкләр һәм күз явын алырлык матурлык. Бүген Казан Экспода меңләгән хатын-кыз, мәгариф, сәясәт, спорт, мода, сәламәтлек саклау һәм башка бик күп темаларга фикер алышалар. Гүзәл затларның җәмгыятьтә тоткан роле, гаилә кыйммәтләрен саклау, шулай ук хатын-кызларның хокуклары турында да сөйләшәләр. Барлыгы 3 көндә 7 мәйданчыкта шундый утырышлар узачак.
Аларны күргәч, хәзер хатын-кызлар өйдә утырып, бала гына карамаганлыгын аңлыйсың. Альбина Насырова, Татарстан Дәүләт Советы депутаты. Шул ук вакытта мәктәпләр һәм шәхси балалар бакчаларын җитәкли. Киләсе уку елыннан Дубайда да мәктәп ача. Форумда хезмәттәшләр һәм ярдәм итүчеләр тапкан. Татар икәнлегемне ерактан ук танып белсеннәр өчен махсус милли күлмәктән килдем ди. Кайсы илдә генә яшәсәк тә, нинди телдә сөйләшсәк тә, безнең проблемаларыбыз, безнең уртак темаларыбыз бик күп. Беренче утырыш хатын-кызлар карашы дип атала. Бала һәм ана арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгыту, яшь буынны тәрбияләү, әмма шул ук вакытта карьера төзү һәм үзеңне шәхес буларак формалаштыру серләрен ачтылар. Африкадан Мария Анжела җитәкче булганчы нинди юл үтүе хакында сөйли. Мин сиясәт өлкәсенә 2012 елда килдем. Хәзер Афанлум шәһәрендә мэр. Моңарчы бу вазифада бер тапкыр да хатын-кызларның эшләгәне булмаган. Миңа беренче тапкыр ышанып тапшырдылар. Африкадан килгән кунакларның тагын берсе шәхси бизнесларын җәелдерергә теләгән хатын-кызларга ярдәм итәр идем. Бу өлкәдә тәҗрибәм зур ди. Россиядә булганым бар, тик Татарстанда беренче тапкыр монда бик ачык халык яши. Эшмәкәр хатын-кызларның күбесе хуҗабикә дә, әни дә. Кунаклар арасында эшмәкәрләр генә түгел, дәүләт эшлеклеләре дә күп. Быел сәясәтче хатын-кызлар катнашындагы утырыш тәүге тапкыр уза. Төркиядән Лиман Енигюн бездә 10 ел элек депутат хатын-кызлар саны 2 дистә генә булса, хәзер 100дән артты ди. Үзе Төркиянең гаилә эшләре һәм социаль хезмәтләр буенча министр урынбасары булып эшли. Kazan forumuna tabii ben kendim şahsen ilk defa katılıyorum ama Бездә хатын-кызлар карьера ясаганда бик күп кыенлыклар аша үтә. Россиядә бу яктан гүзәл затларга зур ярдәм күрсәтелә. Без шушы тәҗрибәгә таянып эш итәргә тиеш. Әлеге очрашуларны Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатларының мәрхәмәт берләшмәсе оештыра. Монда инде безнең килделәр, икътисадта үз-үзен күрсәткән хатын-кызларыбыз да, зур оешмаларның җитәкчеләре дә, шуңа күрә аларның тәҗрибәсе, аларның үрнәге яшь буын кызларга да бик файдалы булыр дип өметләнеп калабыз. Иртәгә мода, сәламәт яшәү рәвеше һәм рухи кыйммәтләр кебек темаларга әңгәмә корачаклар. Инзилә Хөсәйнова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Республика яңалыклары белән хәзер БРИКС илләрендә дә таныша алачаклары. Казан форумда Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы белән ТВ БРИКС каналы хезмәттәшлек турында килешү төзеделәр. ТВ БРИКС 2017 елда Владимир Путин тәкъдиме белән булдырылган. Ул БРИКС илләре арасында даими мәгълүмат алмашуны күздә тота. Чит ил аудиториясенә республиканың социаль-икътисади, фән, мәгариф, мәдәният һәм спорттагы казанышлары турында мәгълүмат тәкъдим ителәчәк. Якын арада уртак проект Татарстандагы зур чаралардан турыдан-туры трансляцияләр оештырылачак. Матбугат өлкәсендә хезмәттәшлекне җәелдерү буенча Казан форумында тагын 2 килешү төзелде. Мы заинтересованы в сотрудничестве в широком смысле со СМИ. Без Татарстанның масса күләм мәгълүмат чаралары белән хезмәттәшлек итәргә телибез. Бу эшчәнлек видео һәм басма материаллар белән уртаклашудан гыйбарәт. Россия һәм Татарстан яңалыкларын БРИКС илләре матбугатларында таратачакбыз. В обратную сторону. Мы надеемся, что наше сотрудничество позволит продвигать российскую повестку. Татарстан турында информацияны бүтән дөньяга җиткерү буенча мөмкинлекләрне киңәйтү бу соглашение. Икенчедән, безгә мөмкинлек күп кенә материалларны аларга БРИКС ТВ бөтен дөнья буенча эшләгәч, алардан видео материаллар үзебезгә эшебездә кулланырга мөмкинлек тудыра. Берничә минут элек Татнефть аренада ислам илләрендә хоккейны үстерү оешмасы, ягъни Орхис кубогына узучы халыкара турнир төгәлләнде. Финалда Татарстан һәм Казакстан командалары очрашты. Ярышта хуҗалар, ягъни безнекеләр 3-2 сәбәбе белән җиңү яулап чемпион калды. Бездә намаз укучы, спорт белән шөгыльләнүче ир-атлар чыгыш ясый. Казанга Төркмәнстан, Иран, Бахрейн, Пакистан, Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстан, Азербайҗан һәм Төркиядән командалар җыелды. Хоккей турнирының асылы мөселман илләре арасында дустана мөнәсәбәтләрне ныгыту һәм сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыру. Шул максаттан узган ел Орхис оешмасы барлыкка килде һәм беренче турнирда узды. Бер ай элек һәвәскәр командалар Ашхабадта очрашты. Здесь ни в коем случае нельзя сравнивать уровень с КХЛ. Әлбәттә, аларның уйнау осталыгын КХЛ белән чагыштыру дөрес түгел. Шулай да тырышып ярышалар, үзләренең осталыгын күрсәтәләр. Буздагы хәрәкәтләре җитез. Командалар көчле җыелган турнирга. Финалга кешеләр чыкты, Казакстан көчле. Егетләр килгәннәр безгә. Без дә тырышып финалга чыктык, шулай. Бүгенгә шундый яңалыклар иде. Хәзер реклама чыгарылышы аннары Айрат Шамс иртәгә булачак һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Сау сәламәт булыгыз.
Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Забота о себе начинается с малого. Больше гулять, работать в саду. А забота о финансовом здоровье начинается в офисах Центра Финанс. Воспользуйтесь акцией на деньги с ежедневным платежом 0 рублей для новых клиентов. Узнайте больше о том, как улучшить свое финансовое самочувствие в офисах Центра Финанс. Смелее, вперед. Лада Веста. Смело вперед. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Может, сама в аптеку сходишь? А я и так все сама. Приложение Фармет установила. Лекарство забронировала. Тебе только забрать. Установи приложение. Получи промокод в подарок. Какой ты у меня самостоятельный. Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. Только в мае. Премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Эксид-центре РРТ 207 2080. Что будешь готовить? Сегодня ничего. Я закажу свежеприготовленную халяль-еду в Суши-Шок. Суши-Шок? Да, там вкуснейшая пицца, суши и роллы с доставкой до дома. И ты скорее звони в Суши-Шок. Ихтибар. Профи-мастер ателье һәм химчисткалар шелтәрендә май азагына кадәр акция. Профи-мастер. Һәр кем өчен сыйфатлы Италия химчисткалары. Продсклад «Победа». Сосиски баварские с сыром 600 грамм 179,90. Кетчуп томатный «Хайнц» 139,90. Внедорожники премиум-класса Exit VX в Канавто с выгодой до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Новейшие системы безопасности и высочайший уровень комфорта. 7 лет гарантии. Пройдите тест-драйв в Exit-центре Канавто. Исәнмесез. Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда киләсе тәүлектә температура шул исәптән төнлә дә сизелерлек күтәреләчәк. Явым-төшем вәгъдә ителми. Хәзер тулырак. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү май аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф күпе турында хыялыгызны иртәгәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 2-167-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Орша, Кукмара һәм Биектауда аз болытлы була. Яңгырлар көтелми. Көндез температура +17-18, төнлә +7-9 градус. Буа, Кама тамагы һәм Кайбышта явым-төшемсез, аяз көн фаразлыйлар. Көндез температура 16-18 градус, төнлә 7-9 градус жылы. Чистай, Аксубай һәм Нурлатта кояшлы, яңгыр вәгъдә ителми. Көндез температура +16-17, төнлә +3-8 градус. Әгәр җавактаныш һәм Түбән Камада аз болытлы, явым-төшем көтелми. Көндез 16-17 градус жылы, төнлә 5-8 градус жылы. Әлмәт, Азнакай һәм Баулы шәһәрләрендә температура көндез 15-17 градус, төнлә 3-4 градус жылы. Монда да явым-төшемсез. Горки Әмәт паркы янәшәсендә Горки метро станциясе янында сезнең өчен Новые Горки торак комплексында кирпечтән төзелгән йортта махсус дизайнда эшләнгән һәм white box ремонты белән фатирлар тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүматны 2-677-677 телефоны аша шалтыратып белә аласыз. Грань төзелеш компаниясе. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2-677-677. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә яңгырсыз, кояшлы көн вәгъдә ителә. Зөядә температура көндез 18, төнлә 9 градус жылы. Алмашынучан болытлы, явым-төшемсез булачак. Болгарда көндез 16 градус, төнлә 8 градус жылы. Монда кояшлы булачак, яңгырлар вәгъдә ителми. Алабугада явым-төшемсез, аяз көн фаразлана. Температура көндез +17 градус, төнлә 7 градус жылы.
Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык түрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык. Бары тик 20 май көнне генә Фармлен даруханәләрендә Санчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.ru. Татарстан башкаласында аз булытлы булачак. Яңгыр вәгъдә ителми. Температура көндез 18 градус, төнлә 10 градус җылы. Атмосфера басымы нормадан югарырак, 760 мм. Җил көнбатыштан секундына 4 метр тирәсе. Дымлылык 23%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Үзегезне саклагыз, исән-имин булыгыз.